Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова. 100 тоннадан артык гуманитар ярдәм белән Казаннан Лисичанскига автопоезд китте. Бу битараф булмаган шәһәр кешеләре көче белән оештырылган беренче шундый зур ярдәм. Иң мөһиме, әлеге гуманитар ярдәм Лисичанскида яшәүчеләрнең иң мохтаҗ әйберләрен күзаллап җыелды. Алдагы язмабыз әнә шул хакта. Азык-төлек, кием, салым, көн күреш кирәк яраклары, уенчыклар һәм хәтта хатлар. 18 гуманитар шәһәр пунктларыннан алып килгән әйберләр нәтиҗәдә үзәк складка, волонтерларга килеп ирешә. Приятно это то, что эти вещи достанутся тем, кто реально нуждается в ней. Булат үзенең группадашлары белән бергә әйберләрне тартмаларга тутырырга ярдәм итә. Күбесен нигездә оешма вәкилләре китерә. Без моның белән генә шикләнмәйбез. Иртәгә тагын 10 тоннага якын продукция тапшырачакбыз. Лисичанск шәһәрендә яшәүчеләрнең тормышын җиңеләйтербез дип өметләнәбез. Ярдәм итү теләге йөзләгән кешене берләштерде. Атна буена 100 тонна гуманитар ярдәм җыелган. Бигрәк тә Лисичанск халкы сораган әйберләргә игътибар бирелгән. Приятно поражает отношение наших жителей. Вот мы сегодня собрали менее чем за неделю первый гуманитарный поезд, 5 фур, более 100 тонн. Приняли участие как неравнодушные жители, это порядка 300 жителей мы на сегодняшний день приняли в 18 пунктах сбора гуманитарной помощи и 90 предприятий бизнеса. Җыелган ярдәмне Лисичанскига озаттылар. План буенча алар 3 тәүлектән соң барып җитә. Һәм иң мөһиме, мондый автопоездларны хәзер Казаннан даими йөрүе. Алия Галиуллина, Булат Шакиев, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Быел Татарстан башкаласы Бөтен Россия экологик диктантының төп мәйданчыгы була. Акция бүген 11 ноябрьдә башлана һәм 27 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Экодиктант Россиянең барлык төбәкләрендә офлайн һәм онлайн форматта уза. Теләүчеләр үз белемнәрен Экодиктант Рус порталында дистанцион рәвештә тикшерә ала. Сораулар 4 категориягә бүленгән. 25 сорауга җавап бирергә кирәк. Инде Казан федераль университетында бушлай татар теле курслары башланды. Тыңлаучылар ай дәвамында татар теле нигезләренә генә өйрәнеп калмыйча, татар мәдәнияте белән дә таныша ала. Курсларга 100дән артык кеше язылган. Быел татар теле курслары интенсив форматта атнага 3 тапкыр уза. Дәресләр 15 декабрьгә кадәр дәвам итә. Уку ахырында тыңлаучылар тест тапшыра. Инде программаны уңышлы үзләштергәннәр Казан федераль университеты сертификатлары ала. Күренекле татар журналисты, җәмәгать эшлеклесе Шәйх Зәбиров истәлегенә багышланган чара булып узды. Исән булса, аңа 90 яшь тулган булыр иде. Әлеге чара Казанның Дворянское гнездо ресторанында үтте. Татар матбугатының алтын баганасы, 50 елдан артык гомерен яшь ленинче, Татарстан яшьләре, Шәһри Казан, Мәдәни җомга, 25 елга якынын социалистик Татарстан, Ватаным Татарстан газетасында хезмәт иткән. 17 ел рәттән татар-мөселман календарен чыгарган Шәйх Зәбировны искә алу кичәсендә язучылар, дин әһелләре, әдәбият, сәнгать вәкилләре катнашты. Аның турында истәлекләре белән уртаклашты. Ихәбе белән бәйле хатирәләрнең барысы да якты. Менә иманым камил үземнең сүземә һәм аны белгән кешеләр шулай ук моңа инаныр, чөнки ул шундый җиңел кеше иде. Ул юморга бай, ул самими. Безнең әниләребез, әбиләребез ничек итеп тәрбияли, кичке яшьтән кешегә ул барыбер кирип кала. Гаяр татар хатын-кызларынан, фидакар, дини татар хатын-кызларынан әлбәттә асыл татар ираклары туа. Шәйх абый ул шундый иде. Ул үзе бер мавыктыргыч роман кебек аның гомере. Бүген Казанда халыкара фәнни-гамәли конференция үз эшен дәвам итә. Татарстан фәннәр академиясе оештырган әлеге чарада Россиядән һәм чит илләрдән авыр нефть һәм нефть калдыкларын тирән эшкәртү өлкәсендәге галимнәр һәм белгечләр катнаша. Алар арасында дөнья күләм танылган химия фәннәре докторы, академик Зинфир Рәшит улы Исмәгыйлев та бар. Абруйлы шәхес белән әңгәмәне бүген яңалыклардан соң хәерле көн Татарстан тапшыруында карый аласыз. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Күңелләре һаман яшь. Түбән Кама районында өлкәннәр арасында бәйге булып узды. Катнашучылар киемнәр коллекциясен, визит карточкаларын һәм өйгә бирелгән эшләрен тәкъдим итте. Әлеге чара өлкәннәрне тагын да берләштерде.
өлкән яшьтә булсалар да, күңелләре һаман 18-дә. Зәкия Яруллинага 85, җырлый, бии, шигырьләр иҗат итә. Мондый бәйгеләр яңа сәләтләр ачарга булыша ди Түбән Камалы. Бик зур рәхмәт безнең алып баручыларга, өйрәтүчеләргә, безнең белән йөрүчеләргә башына да. Күз гүзәле бәйгесендә актив пенсионерлар катнаша. Жюри агзаларын алар иҗади чыгышлары белән шаккаттырырга тырыша. Көч биреп торырга җанатарлар да килә. Көзге бәйрәмгә багышланган конкурста участвовать итә торган кызлар өчен мин поддержка булып килдем. Аларга көч, настроение бирергә. Җиңүчеләр төрле номинациялар буенча ачыклана. Сүз уңаеннан катнашучылар арасында бер ират та бар. Рафик Мерзовка иң яхшы бакчачы исеме бирелде. Конкурсантларга дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Ләлә Зайнуллина, Гөлия Нигъматуллина, Денис Макаров, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Татарстан имамнары өчен махсус әзерләнгән сәнгатьле сөйләм курслары зур кызыксыну уятты. Ни өчен икәненә җавапны Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган сәхифә аша җиткерербез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Сөйләм осталыгы дип аталган масштаблы проект мөхтәсибәтләргә дә килеп җитте. Ул Казан дәүләт мәдәният институтының Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссия ярдәме белән әзерләнде. Иң әүвәл матур сөйләм күнекмәләрен район имамнарына өйрәтсәләр, шушы көннәрдә Иман нуры һәм Ярдәм мәчетләрендә сөйләм осталыгы дәресләре үтте. Чыгыш ясау осталыгы киемгә дә игътибар бирә, киемне дә, төсен дә исәпкә ала. Әлеге проект нәзарәтнең барлык мөхтәсибәтләрен һәм 1530 дин әһлен кулачлар дип ниятләнә. Сөйләм дәресләре махсус программа белән укытыла. Аның өчен Татарстан диния нәзарәте аша тәкъдимнәр кабул ителгән. Әлеге тәкъдимнәр аша дини чыгыш, вәгазьләү үзенчәлекләре нигез итеп алынган. Укытучылар Казан дәүләт мәдәният институтының сөйләм осталыгы курсы белгечләре. Имамнар өчен без махсус 4 сәгатьлек программа төзедек. Аларга күбрәк кирәк була торган, алар эшчәнлегендә күбрәк кирәк була торган мәгълүмат күнегүләр кулланыла. Шул исәптән озан әйтү өчен тавыш килү күнегүләре дә бар. Аннан соң халык белән эшләү өчен, халык алдында үтемлерәк итеп сөйләү өчен, фикер барып җитсен өчен вагаз текстлары катлаулы була. Катлаулы вагаз текстларында аңлап, яратып, рәхәтләнеп, ләззәтләнеп, кәефләнеп, ошатып карап утыру өчен игътибарын дәвамлы менә озак вагазлар булганда халыкның игътибарын җыйнап тоту серләрендә дәресләребез исәпкә ала. Матур сөйләмнең ни икәнен яхшы белсәк тә, татар теленең бөтен нечкәлекләренә кадәр аңлатырлар дип күз алдына да китермәдек ди имамнар. Тәҗрибәле Мансур хәзрәт Җәләлетдинов та югалып калуын уртаклашты. Менә бу курслар бик мөһим, бик кирәк дип мен саныйм. Әмма ләкин бу сөйләү белән түгел бит, аның бит аудиторияны тотырга тиеш. Кеше сөйләгәндә аны халык сиңа авызын ачып карап торырга тиеш. Башта имамнарга сөйләм осталыгына әзерлек этаплары турында аерым-аерым аңлатылды. Мәсәлән, тышкы кыяфәт, халык каршына чыгу, ишарә белән бәйле тәкъдимнәрне хәзрәтләр язып угалды. Әлхәмдүлиллаһ, мәчетләребезгә яшьләребез агылып килеп тора һәм инде алар килгәннән соң матур булмаган телдә аларга аңлатсаң, алар инде бүген килә дә икенче көнне килмәскә дә мөмкин. Инде кемдер матур әдәби телдә яхшы итеп вәгазен җиткерсә һәм инде аңлаешлы телдә халыкка кереп, күңеленә үтеп керерлек итеп җиткерә икән, бу вакытта ул кеше киләчәктә дә киләчәк һәм инде динебез иншалла күтәреләчәк. Әлбәттә, бер-ике дәрестә генә сөйләм осталыгына ирешү мөмкин түгел. Шуңа күрә мөстәкыйль шөгыльләнү өчен дин әһелләренә чыгыш ясау сәнгате нигезләре һәм әдәби сөйләм дип аталган җыентыклар таратыла. Оста итеп вәгазь сөйләүчеләр Татарстанда күп түгел. Димәк, әлеге сөйләм осталыгы проектына бу мәсьәләне хәл итүдә өметләр зурдан. Көткән өметләребез аклансын дигән теләктә бу атнага саубуллашам. Җомга көнебез мөбарәк булсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.